Үз-үзеңне җиңү җиңүләрнең иң беренчесе һәм иң зурысы дип әйтә иде борынгы грек фәлсәфәчесе Платон. Агымдагы атна бәйрәмнәр атнасы укучылар һәм укытучылар ял итә, ә якынлашып килүче җиңү көне илебез һәм аның халкы өчен зур әһәмияткә ия. Без җиңү көнен хөрмәтле ветераннарыбыз белән әле бәйрәм итәргә өлгерербез, әмма инде хәзер яшь татарстанлылар олы бәйрәмгә багышлап интернетта төрле матур видеоязмалар һәм котлаулар урнаштыра. Исәнмесез, бу белем дөньясы һәм бүгенге тапшыруыбызда. Компьютердан бер адым да читкә китү юк. Дистанцион белем алуның беренче нәтиҗәләре нинди? Сәләтләр һәм әлеге сәләтләргә сокланучылар, укытучылар һәм укучылар мәктәпне сагынуларын һәм яратуларын ничек дәлилли? Балалар һәм үз-үзеңне изоляцияләү, интернетка эләккән онлайн тормышның иң кызыклы мизгелләре. Бер ай диярлек Татарстан мәктәп укучылары дистанцион режимда белем ала. Мәктәп хәзер кул астында. Бары тик компьютер яисә телефон төймәсенә басасың да дәресне башлыйсың. Элек бу турыда хыялланып та булмас иде. Мондый төр белем бирүнең үз уңай һәм тискәре яңалыклары бар. Кемгәдер онлайн уку ошый, кайбер ата-аналар мәктәп тиешле йөкләнеш күләмен биреп бетерми дигән фикердә. Ләкин тормыш кинәт кенә үзгәрде һәм әлеге вазгыятьтә мәгариф өлкәсенә иң мобиль булырга туры килде. Ул беренчеләрдән булып миллионлаган укучы өчен эшчәнлеген яңадан үзгәртеп корды. Татарстанның мәктәп һәм көллиятләре өчен әлеге айның ничек узганын Гөлнас Мирхәлилова белеште. Вот здесь мое рабочее место. София Халиуллина Казанның 29-нчы мәктәбе 10-нчы сыйныф укучысы. Дистанцияле укуга җаваплы төстә әзерләнгән. С одноклассниками и классным руководителем. Сыйныфташларым һәм сыйныф җитәкчем белән элемтәне алдан сынап карадык. Дистанцион укуның ничек үтәсен беләбез. Нинди предметлар керәсен дә. 6 апрельдән илнең шул исәптән Татарстанның бөтен укучылары читтән торып белем алуга күчте. Шәһәр, бистә һәм авылларда мәктәп һәм урта һөнәри белем алу яшендәге баласы булган һәр йорт сыйныф бүлмәсен хәтерләтте. Слова «не» — это частица. Она пишется отдельно с глаголом. Это орфограмма. Үй режимында дәресләр кыскарак, 45 урынына 30 минут. Компьютер экраннары һәм гаджетлар аша белем алу бала сәламәтлегенә зыян салмасын өчен. Һәр бала да дәрестә катнаша алсынга, кемнәргәдер сменаларга бүленеп укырга туры килде. Мәгариф министры читтән торып уку процессын даими төстә үз контролендә тотты. Мәктәп директорлары һәм укытучылар белән элемтәдә булды. Огромное спасибо, во-первых, всем педагогам, которые приняли на себя сегодня. Мөгаллимнәргә зур рәхмәтемне белдерәм, алар үз өстенә зур җаваплылык алды, зур стресс кичерде. Мондый хәл белән беренче тапкыр очрашулары тик югалып калмадылар, тиешенчә башкарып чыктылар. Тулайым алганда бүгенге уку көне укыту программасы таләпләре буенча узды. Обучение проходил в соответствии с учебными планами и программами. Күп балалы гаиләләргә ярдәм йөзеннән Татарстан президенты 30 миллион сум акча бүлеп бирде. 2000-нән артык югары сыйныф укучысы Рөстәм Миңнеханов ярдәмендә алынган планшетлар аша укытучылары белән элемтәгә чыкты. Ишле балалы гаиләдә үскән Сабина Хайруллина моңарчы телефонда укыган булган. Экраны кичкенә, күзләрем ара иде ди ул. Сегодня мы получили 5 планшетов. Бүген без 5 планшет алдык. Әлеге планшетлар кыен тормыш хәлендә калган укучыларга биреләчәк. Аларның дистанцияле укуында проблемалар бар. Мондый укучылар бездә шактый. Башкаларына да ярдәм итү өчен хәйриячеләр эзлибез. Техникум һәм көллият студентлары арасында да интернет булмаган авылларда яшәүчеләр бар. Әйтик, Этнә техникумында алар өчен аерым график төзеделәр. Шуның буенча техникумга чакырып укыта башладылар. Урта һөнәри белем бирү йортлары хезмәткәрләре һәм укучылары медицина маскалары тегү эшенә дә алынды. Без бригадала эшлибез. Беребез өлке кисә, икенчебез үтүкли. Аннан соң шушы тукыма кисәген тегүчегә тапшырабыз. Функционирует 2 дежурные группы. 2 дежур төркем эшли, һәрберсенең керү юлы аерым. Көн саен дезинфекция ясыйбыз, температуралар үлчәлә. 2 сәгать саен юабыз, җыештырабыз. Татарстанның 2 кызы Розалина белән Ралина апрель азагында республикага дистанцияле төстә зур җиңү китерде. Математика буенча 9-нчы Европа олимпиадасында алдынгылыкны яуладылар. Президент Рөстәм Миңнеханов аларны интернет аша котлады. Такие серьезные результаты – это огромный труд и, конечно же, наша гордость, что у нас в республике такая мощная образовательная система, сильные преподаватели, но и вот такие родители, которые дают все, чтобы их дети были успешными.
Масса күләм төстәге дистанцияле уку тагын күпме дәвам итәр, әлегә төгәл әйтә алучы юк. Бушап калган сыйныфлар бу уку елында балаларны кабат кабул итә алырмы, яисә җәйге каникулга алар өйләреннән генә китәчәкме? Билгесез. Моңа җавапны бары тик вакыт кына белә, ачыклыкны бары тик ул кертер. Онлайн укуга мөгаллимнәр һәм укучылар ияләштеләр, әмма дусларыңны күрү мөмкинлегеннән мәхрүм ителү кәефне кыра. Укучылар һәм педагоглар бер-берсен яраткан сыйныфларын һәм сыйныфташларын сагынулары турында сөйли һәм моны яңа форматта, видео язмалар форматында башкара. Моның белән бер рәттән балалар һәм өлкәннәр башка мөһим вакыйгалар турында да онытмый. Укытучылар һәм әти-әниләр укучыларны төрледән-төрле онлайн флешмобларга җәлеп итә. Әле күптән түгел генә яшь актерлар Габдулла Тукайның туган көненә аның әсәрләрен сәхнәләштергән иде. Алда безне тагын бер әһәмиятле бәйрәм көтә. Ул да булса җиңү көне. Әлегә без кызганычка каршы ветераннарны күреп, алар белән аралаша, парадта катнашучы хәрбиләрне сәламли алмыйбыз. Ләкин кан куйгыч сугышта илебез иминлеге өчен көрәшкәннәрне искә алу безнең кулда. Балалар һәм өлкәннәр мәктәп тормышының иң күңелле мизгелләрен ничек искә ала һәм ветераннарны алар ничек хөрмәтли? Булар турында Гөлфия Гыбайдуллина репортажында. Дистанцион уку заманасына аяк бастык, дәресләр, паралар, ишләрен тикшерү барысы да онлайн. Әмма шын мәктәпкә җитми инде. Озак йөрми торсаң, мәктәбе дә сагындыра икән бит. Укучылар сыйныфташларын һәм мөгаллимнәрен, һәм мөгаллимнәре исә укучыларны сагынып төрледән-төрле видеолар яздыра. Дәресләрне онлайн укытып булса, дуслыкны интернет киңлекләренә күчереп булмый шул. Әмма онлайн флешмоблар бу темада гына тукталып калмый. 26 апрельдә Габдулла Тукайның туган көнендә Татарстанда туган тел көне билгеләп үтелә. Бөек шагыйребез тууына быел исә 134 ел тулды. И туган тел, и матур тел, әткән мендере, дөньяда күп нәрсә белдем. Син туган тел алкылар. Әйдәге мөхит күпләргә берсеннән-берсе креатив видеолар иҗат итәргә мөмкинлек бирде. Җанашым, ах, иләгә үзеңне үпсәм, ни кайгы инде мин шул чакта үлсәм. Мәхәббәтсез, лыгырдай шунда юкмы? Үзеңдә килмәгән җир бер дә юкмы? Әйдә, Акбай. Өйрән син, арт аягың белән тор. Алма. Туп-туры тор, төз утыр, яхшы утыр. Габдулла Тукай әдәби музее бөек шагыйребезнең туган көненә багышлап социаль челтәрләрдә "Өйдә Тукайны укыйм" флешмобы игълан иткән иде. Казан Федераль университетының филология һәм мәдәният ара багланышлар институты "Минем Тукай" дип аталган флешмоб башлап җибәргән иде. Ачып яшерен хәзинәңне йөрәктән, сөйләшмә бер дә артык сүз кирәктән. Кешеләр үзләрен анчак сөярләр, бәхетсезләрнең өстеннән көләрләр. Алда безне язның иң мөһим, иң әһәмиятле датасы көтә. Майның иң олы зур бәйрәме җиңү көне. Хөрмәтле ветераннарыбызны зурлап, аларга турыдан-туры рәхмәтләребезне җиткерә алмасак та, күңелләребездә безнең барыбер бәйрәм рухы. Кирәкми безгә кан кыю, кирәкми безгә сугыш. Безнең теләк якты, матур, тыныч хезмәт һәм тормыш. Парад белән үлемсез полк җиңү көнен бәйрәм итүнең аерылгысыз өлеше. Парадны Мәскәү онлайн күрсәтсә, үлемсез полкны уздыруның да чарасы табылган. Ул да интернет киңлекләренә күчте. Укучылар бөек ватан сугышы җырларын җырлыйлар, вафат булган әби-бабайлары турында хатирәләрен яңарталар. Сугыш башланган көннән үзәк фронтта дошманга каршы сугыша. 1943 елның ул бик каты яралана. Ул озак госпитальдә ята. Танылган День Победы, ягъни җиңү көне җыры республикабызда беренче тапкыр татар телендә яңгырады. Бу Россия күләм зур флешмобның бер өлеше иде. Татарстан эстафетаны кабул итеп, җырны ике телдә, татар һәм рус телләрендә башкарды. Чарада Татарстан югары уку йортлары студентлары һәм мөгаллимнәре дә катнашты. Салмы әнкәй, кайталмады күңелебез, ялан тәпишек ярмабыз инде без. Җәяү җитте җирнең җиде шатына, бу көнне без якын айту хакына. День Победы, орехан права.
Без үз-үзеңне изоляцияләүнең күңелле һәм файдалы була алуына инандык. Укытучылар, укучылар һәм аларның әти-әниләре тормышка креатив карый алуның чын үрнәге. 14 бала дистанцион рәвештә белем ала, калган унысы әле мәктәпкә йөрми. Һәм булар барысы да бер гаиләдә. Бу чыннан да мөмкинме? Нияз Рахман интернет дөньясының иң кызыклы яңалыклары турында кызыклы тәнәфес рубрикасында. Сәлем дуслар, бу кызыклы тәнәфес рубрикасы һәм интернеттагы иң кызыклы яңалыклар хакында алга таба. Ибет шиколык нишләп кенә бетмәде бу арада. Берәүләр артык килограммнар туплады, икенчеләр өйдә спорт белән мәшгуль, өченчеләр йокыдан уяну белән кайчан бетәр икән бу карантин дип борчыла. Борчылыр соңда өйдә утыруның икенче ае китте бит. Хәтта мунчадан кайберәүләр үзгәреп үк чыгалар. Карантин бетәме? Юк, бетмәде әле. Өйдә утырган өчен әле ошаталарда үз изоляцияның шундый өстенлекле яклары бар ул. Әлеге видео язмада, мәсәлән, әни кеше Казанның Ласточкина исемендәге мәктәптән килгән азык-төлек ярдәме хакында сөйли. Начар ишетүче балаларның биредә ничек укулары хакында без күрсәткән идек инде. Хәзер алар шулай ук читтән торып укый. Ә мәктәп укучылары турында бик яхшы кайгырта. Карагыз әле, никадәр азык-төлек бит. Вот паёк так паёк. Наверное, ни в одной школе такого нет крутого пайка, как нам дали. Бер гаиләдә 24 бала. Өйдә утырып дәрес әзерләүдән туйдык дип интернетны шаулатучы әти-әниләр өчен менә дигән мисал бу. Су Салихард шәһәрендә яшәүче Колесниклар гаиләсе хакында. Биредә шул 24 баланың 14-е онлайн режимда укый икән. Әлбәттә, барысында компьютерлар җитми билгеле. Ләкин җаен тапканнар, кемдер планшет, кемдер хәтта телефон аша дәрестә. Әни кеше бернинди авырлык юк ди. Афәрин Колесниклар гаиләсенә. Дистанционное обучение для нас может даже и легче, потому что никуда не надо собираться с утра. Читтән торып укытуга чумган укытучыларга да бу айлар шактый авырга туры килде. Кемгәдер яңа баштан компьютер сырларына төшенергә туры килгәндер, кемдер укучыларны мондый форматта дәрестә тотарга өйрәнергә. Ләкин булдыралар бит, тырышалар. Әти-әниләр аларның хезмәтенә хәзер башкача бәяли башлар мөгаен. Укытучылар, нәкъ менә табиблар белән бер рәттән бу үз изоляция вакытында чын мәгънәсендә рәхмәткә лаек кешеләр. Бу сүзләрне аларга без генә түгел, төрле танылган шәхесләр дә җиткерә. Огромное вам спасибо за ваш нелегкий труд. Хочу пожелать вам терпения, сил и здоровья. Әлбәттә, начар әйбернең яхшы ягын да күрә белергә кирәк. Өйдә утыручы мәктәп укучылары әнә чын интернет йолдызларына әверелә. Берәүләр кирилләнүләре белән булса, икенчеләр исә киресенчә җырлап биеп яши. Әлеге язмада, мәсәлән, Таңсылуның үз изоляциясе. Язманы карасаң, уларның бик күңелле үтә. Сезгә дә үзеген тәкъдим итәбез. Май айы гадәттә мәктәп укучылары өчен ул җиңү парадына әзерлек, ветераннар белән очрашу булса, быел кызганыч барсы да кичектерелә. Ләкин күп кенә чаралар онлайнга күчте. Үлемсез полк хәзер мәсәлән интернет аша гына уза. Мәктәп укучылары, әти-әниләре үзләренең сугышта һәлак булган бабайларының фотосурәтләрен куя. Мәскәүдә исә хәрби техника парады узачак. Очкычлар инде бу атна дәвамында репетициялар ясый. Һавада коронавирус юк бит ул, техникага да юкмый. Очкычларның 40 казлары кебек 75 саны ясап очуларын интернетка куючылар инде бар. Онлайн салютында көтәләр алар. Бүгенге менә шулар. Үзегезнең язмаларыгызны безгә җибәрегез. Кызыклы тәнәфес рубрикасы аша без аны бөтен Татарстанга күрсәтербез. Очрашканга кадәр. Без социаль челтәрләрдә сездән кызыклы видео язмалар көтеп калабыз. Мәгариф өлкәсенең иң мөһим булып тоелган яңалыкларны безгә юллагыз. Көтәргә батырлыгы җиткән кеше җиңү белән гел бергә булыр дип әйтә иде урта гасырның иң күренекле язучыларының берсе испан сәясәтчесе Хуан Мануэль. Без көтәргә өйрәнгән һәм күнеккән, шуңа күрә җиңүгә гел әзер. Киләсе очрашуларга кадәр